Хәйрия марафоны барлык мөслимлеләрне янәшәбездә яшәүче мөмкинлекләре чикләнгән райондашларыбызга игътибарын арттыру, аларның борчуларын азга гына булса да киметү һәм аларга һәрдаим ярдәм итү максатын күз алдында тота. Бу инде монда җыелган акча ул махсус менә шундый ниндидер кирәкле безнең балаларыбызга, өлкәннәребезгә, кемгәдер операциягә барырга кирәк, кемгәдер башка әйбер, кемгәдер ниндидер коляска алырга кирәктер. Һәрбер монда катнашкан һәрбер тиеннең, һәрбер сумның кадере бишкә, унга арта бит. Җирлегебездә игелекле хәйриячеләребез байтак. Шулар арасыннан Кадрия һәм Илгиз Исламовларны белмәгән райондашларыбыз юктыр. Исламовлар гаиләсе инде ничә еллар нинди генә ярдәмнәр күрсәтмиләр дә, кемнәргә генә ярдәм итмиләр. Әмма Илгиз Исламов үзе яхшылыкны мактаныр яисә рәхмәт ишетер өчен эшләмибез, ди. Ул шулай ук ике дистәдән артык мөмкинлеге чикләнгән райондашыбызга финанс ярдәме һәм Яңа ел күчтәнәчләре дә тапшырды. Мин ул кешеләрнең күбесен белмим, миңа инде килеп рәхмәт тә әйтәләр инде, ну, әйтәләр инде, әйтәләр, теге әйткән, мин аны рәхмәт өчен дә эшләмибез без аны. Аны булышырга кирәк, ул тар күңелле булмаска кирәк. Бу көнне ярдәм кабул иткән Шуганка авылыннан Ләйсән Абдуллина да барлык ярдәм итүчеләргә тирән рәхмәтләрен җиткерде. Чын күңелдән рәхмәт әйтәм үзем исемемнән, барлык менә ата-аналар исеменнән, барыбыз, барыбыздан да бик зур рәхмәт. Балаларыбыз исән, имин булсыннар, бәхетле булсыннар. Бик зур рәхмәт сезгә. Чарада катнашучы оешма-предприятие җитәкчеләре дә коллективлары исеменнән җыелган ярдәмнәрне тапшырдылар. Алар тарафыннан адреслы ярдәмнәр дә күрсәтелде. Бүгенге көндә инде бик теләп оешма җитәкчеләре, коллективлар шушы марафонда катнаша һәм инде шунысы сөенеч, игелекле райондашларыбыз, эшмәкәрләребез зур күләмдә инде шушы мөмкинлеге чикләнгән райондашларыбызга ярдәм күрсәтте. Өлкәннәргә теш куйдыру, учреждение материаль-техник базасын тулыландыру өчен бик зур күләмдә ярдәм күрсәтелде. Аларга олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Һәм шулай ук барлык райондашларыбызга, өлкәннәребезгә үзләренең игътибарлары өчен, даими китергән күчтәнәчләре өчен. Залда мөмкинлекләре чикләнгән райондашларыбызның үз куллары белән әзерләнгән кул эшләреннән күргәзмә дә оештырылды. Теләгән һәр кешегә әлеге эшләмәләрне алу мөмкинлеге дә бар иде. Чара район мәдәният йорты егет-кызларының матур җырлары белән үрелеп барды. Дүрт сәгать дәвам иткән Без бергә хәйрия марафоны төгәлләнде. Җыелган барлык ярдәмнәр мөмкинлекләре чикләнгән райондашларыбызга тапшырылачак. Әлеге ярдәмнәр аларның булган проблемаларын азын гына булса да чишәргә ярдәм итәр дип ышанабыз. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.